Кояш торган сайын яктырак елмая, бу түбәләргә карап йөрер вакыт җитә дигән сүз. Бу көннәрдә кышын яуган мул кар җиргә шуып төшә дә башлады. Күпләр куркынычсызлык чараларын вакытында күрүне хуп күрә. Бу атнада оешма предприятиеләре махсус бригадалар чакыртып, бинаның түбәсен кардан чистарттырдылар. Күреп торасыз, бүгенге көндә безнең көннәр җылытты. Түбәләрдән карлар төшә башлады. Шуңа күрә һәрбер хуҗалыктагы кешеләргә әйтәсем килә, түбәләрдән карларны алып атуларын, төшерүләрен. Бу мәсьәлә буенча инде хәзер безнең оешма предприятиеләргә тоже җиткерелде. Шуңа күрә күреп торасыз, һәрбер ниләрдән, түбәләрдән әкрен генә безнең карлар төшерү эше оештырылды. Түбәләрдәге кар турында барлык оешма предприятиеләр дә уйларга тиеш. Алай гына да түгел, шоферлар да машиналарын тиешле-тиешсез урынга куймасыннар иде. Махсус парковка булмаган урыннарга автомобильләрен куйган шактый шоферларның машина түбәсенә кар төшеп, техникаларына зыян килде. Бүгінгі көндә инде көннәребез җылытып җибәрде. Түбәләребездә әле карлар төшеп бетмәде һаманда. Шуңа инде үзебез һәрберебездә үй түбәләреннән, сарай түбәләреннән карларны әкрен генә төшерсәк, үзебезнең куркыныч кагыйдәләрен үтәп, үзебезнең шәхси трактор белән, үзебезнең шәхси машина белән кар түгәбез. Монда ниләр предприятиеләр эндәшә инде кар түгәргә киләбез, сөенеп моторлыйбыз мөстимне. Кисәтү тасмалары сузылган урыннардан да ераграк йөрегез. Бу иң беренче чиратта сезнең үзегезнең иминлек өчен кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.